Бермә сер һичкемгә. Сөйләшсәң сөйләш өстән генә. Көл, караңгы йөз бирү анча килешмәстән генә. Иң яхшы дару көлү диләр халыкта. Бу дөрес тә. Шын күңелдән көлү ул яхшы кәеф дигән сүз. Монысы инде ярты сәламәтлек. Менә ни өчен хатын-кызлар ирләргә караганда уртача 8 яшькә күбрәк яши. Алар хислерәк һәм күбрәк көлә. Галимнәр раславынча, көлгән чакта баш миен кислород белән тәэмин итүче 80ләп мускул хәрәкәткә килә. Нәтиҗәдә кешенең фикерләү сәләте күтәрелә. Өстәвенә кислород бик күп булганда, мие организм белән ныграк идара итә. Ширләргә каршы тору сәләтлеген арттыра. 25 ел буе шушы мәсьәлә белән шөгыльләнүче Америка психологы Пол Экман шулай ди. Көлү йөрәкне һәм иммун системасын ныгыта, кан басымын төшерә, стресстан арындыра, ягъни кешене сәламәтләндерә. Хатын-кызның сихри карашыннан давыл тына, яулар басыла. Күз сирпесә керфек арасыннан бәхет ишекләре ачыла. Сез йөрсәгез дулап, йөзне чытып, чәчәктән дә хуш исе бөркелмәс. Елмайыгыз яшьне эчкә йотып, хатын елмаймыйча ир көлмәс. Сезнең елмаюдан туа язлар. Һәр башагыз балкып елмайсын, эреп аксын күңелдәге бузлар, шатлык күмсен тормыш елгасын. Гөрләвекләр алсын кышның карын, җиребезне гөлләр чорнасын. Кайткан чакта яшьләй сөйгән ярың зәңгәр таудан яулык булгасын. Сез елмайган чакта күңелләрдә һәр вакыт яз булыр, кыш булмас. Сөю гөле зәмһәрирләрдә дә шаулап чәчәк атар, һич сулмас. Жылы яктан иңрәп кайтыр каслар, зәңгәр күктә тургай җыр сузар. Ярларыннан ташып чыкса назлар, мәхәббәткә чумып ял узар. Гомер буе безнең җанда йөри әнкәй йөзле туган бусага. Елмайсагыз, җаннар майдай эри, елмайыгыз, авыр булса да. Şakllarda yürek jırga kıla, күңел кыштай ыша күкләргә, шаярасы килә, елмаясы килә, һәркемгә, и гүзәл дөньясы, и матур дөньясы, елмаеп яшик әле җирдә.
елмаю, салкын йөрәкнеңдә җылытыр, җылытыр, җылытыр. И гүзәл дөньясы, и матур дөньясы. Елмаеп яшик әле җирдә, елмаеп яшик җирдә. Күкләр тыныштырсын, тормышлар мул булсын. Елмаю балкысын йөзләрдә, елмаю балкысын йөзләрдә. Сезгә нәрсәләр кызык, көлке тоела? Берәрсенең хатасы ялгышлыкмы? Әллә берәүнең ипсезлегеме? Юк, бүген мин андый көлү турында сүз алып бармыйм. Кешедән көлү тәрбиясезлек ул. Көлү ачы, нәфрәтле дә була ала. Бүген исә сүз гаепсез, яхшы көлү хакында барачак. Кешеләр арасында яхшы мөнәсәбәтләр урнаштырырга ярдәм итүче көлү дә бар бит әле. Тормыштан тик бер күренеш алыйк. Күз алдына китерегез. Сез эшкә урнашасыз ди. Кагыйдә буларак, тәүдә түрә белән әңгәмә үтәчәк. Шуны уйлап йөрәк ишеп китә. Буыннар калтырый. Сез дулкынланып һәм куркып аның ишеге алдына килеп басасыз. Онда сезгә нәрсә диярләр? Куанычлы әйеме? Яки чарасыз юкмы һәм кинәт? Ишек артында рәхәтләнеп көлгән тавыш яңгырый һәм сез ишекне калтыранган куллар белән түгел, ә бәлки зур өмет белән ачып керәсез. Менә нинди бәхет. Биредә шат күңелле һәм ачык йөзле кешеләр эшли икән бит. Ни өчендер алар сезнең хәлегезгә керерләр, ярдәм итәрләр төсле тоела. Сезнең шушында каласы, шушы коллективка кушыласы һәм алар белән бергә шатланасы килә. Һәм сез хаклы. Мондый бердәм оешмага эшләр дә яхшы бара. Анда яхшы кешеләр эшли. Чөнки хәтер калдырмый торган шат көлү кешеләрне якынайта. Шат күңелле һәм шаян кешеләр янында проблемалар да җиңелрәк хәл ителә. Уңышлар да икеләтә куанычлырак була. Алар белән кайгыда җиңеләеп киткән сыман тоела. Шаян кеше үзе чын күңелле дөнья. Күңелсез кеше күңелсез дөнья тудыра. Безнең авыр, стрессларга бай тормышта көлүсез, шаян сүзсез кыенлыкларны җиңеп булмый. Мөмкин кадәр яшырак көлегез. Сезгә кызганып караганчы көнләшеп карасыннар ди бит французлар. Көлү котылгысыз хәлләрдән коткара, ярдәм итеп кенә калмый, ә бәлки тынычландыра һәм хәтта дәвалый да. Кеше белән аралашуда көлүнең бәяләп бетергесез роле турында сөйләп торуның да кирәге юктыр. Хәтта кечкенә балалар да үзләрен көлдергәнне ярата. Алар җитди кешеләргә куанып, шикләнеп карый. Ә инде елмаеп җибәрсәң, алар да елмая. Шат күңелле, яш көлүче кеше җиңел аралашучан була. Аның белән мөнәсәбәтләр тиз бәйләнә. Чыннан да, мөлаем кеше белән сүз башлавы җиңелрәк һәм күңеллерәк тә. Аның шаян сүзләренә кушыласы, аның белән аралашасы килеп тора. Чөнки шаян кеше гел яхшы кеше. Адам актыклары бик сирәк шаян була. Кагыйдә буларак, аның шаярулары бер көнне дә рәнҗетми. Алар күбрәк үзләреннән көләләр. Ә инде фақат акыллы һәм үзенең бәясен белүче кеше генә үзеннән көләргә сәләтле. Мондый көлү
шаярту кешене көчлерәк итә, катлаулы хәлләрне аңларга ярдәм итә. Көлүегез ул бармак эзләре кебек үк, һәркемнең индивидуаль була. Көлүегез сезнең турыда башкаларга сөйләп тора. Мәрхәмәтле күңелле кеше генә рәхәтләнеп, яктырып көлә ала. Кеше рәхәтләнеп көлә икән, димәк, ул яхшы кеше. Менә шуңа да кызык нәрсәләрдән көлергә оялмагыз. Фильмнардан, китаплардан, мәзәкләрдән, хәл ителмәс проблемалардан көлегез. Бүген хәл ителмәстәй тоелган нәрсәләрнең иртәгә көлкүле булачагына ышаныгыз. Сезне әйләндереп алган мөхиттән көлке өчен теләсә нинди сәбәп табыгыз. Һәм күреп торыгыз. Сезнең кәеф, йөзегез, саулыгыгыз сезнең көлүгә рухи күтәренкелек белән җаваплар. Көлү авыз яру түгел. Көлү диңгез чайпалуы. Көлү яшен айкалуы. Көлү актыккы патрон. Көлү үтелгән чакырым. Көлү сүзсез генә җыр. Көлү йөзгә чыккан нур. Көлү йотылган хәсрәт, көлү атылган нәфрәт. Көлү кешенең көче. Көлә белсен ул кеше. Хәсрәттән көлә белсен, нәфрәттән көлә белсен, йөзгә кара ягучы гайбәттән көлә белсен. Тулсын күңел түгелсен, көлә алганнар көлсен, мискеннәр көлә алмый, һәр кеше шуны белсен. Yılma yağır şaklarың bulsa da, Юқтан күңіл кәйләрің тулса да, Yılмай күзләріңнән яш тамса да, Көне буе тоташ қар яуса да, Yılmay күзләріңнән яш тамса да, Көне буе тоташ қар яуса да. Yılmay dünya birdə yəmsiz bulmay, Nazlı күңіл бірdə юқтан тулмай, Озын төннә
яктырсын. Хәзер сине йылмай, озын төннәр үтсә дә йокламай. Йылмай, язлар килер озакламай. Йылмай, язлар килер озакламай. Дөньялар яктырсын. Хәзер сине йылмай. Бик борынгы заманда ук табиблар көлүне организмны ныгыту чарасы буларак тәкъдим иткәннәр. Көлүнең күңел төшенкелегенә, бирелүчәнлекне дәвалавы, авыруларны тизрәк сауыктыру үзлеге расланган. Кешенең сәламәтлеге аның көлә белү сәләтеннән дә тора икән. Невропатологлар көлү диафрагма, эш, аяк-кул мускулларының тонусын күтәрә дигән фикергә килгәннәр. Көлүнең файдасы иртәнге физик күнегү ясаудан, спорт белән шөгыльләнүдән һич тә ким түгел. Көлгәндә сулыш ешлыгы 3-4 мәртәбә арта. Көлү җитди авырулар вакытында шифа чарасы була ала. Умыртка баганасы авыртканда да көлү файдалы. Көлү бавырны, үт куыгын массажлый, кандагы холестерин микъдарын киметә, ашказаны асты бизен жайга сала, йөрәк эшчәнлеген яхшырта, атеросклерозны кисәтә. Астма янәге тотканда да көлүнең файдасы бар. Көлү йокысызлыктан интегүне дә җиңә. Бу дәваны ничек кулланырга соң? Көлү терапиясының ысулы бик гади. Иртә белән берничә минут көләргә тәкъдим ителә, әмма чамасын белеп. Мин йылмаю эзлим кешеләрдә. Йыра-йыра халык ташкынын юар өчен җанны каплап алган күңел төпләренең юшкыны. Мин йылмаю эзлим чын йөрәктән, чын күңелдән кайнап чыкканын, салкын кизләү кебек бик ерактан челтер-челтер килеп акканын. Мин йылмаю эзлим. Мөмкин булса, алыр идем сатып акчага, кем йылмаю сата? Һаман җанны мәнсез караш, гайбәт сүз чага. Кем йылмаю сата? Базарларда заргып көтә күптән бизмәннәр, йылмаюлар әллә качкан инде, әллә җирдән мәңге бизгәннәр. Үткәннәрдән безгә мирас булып калган мәллә бары моңаю. Хәерчедәй чатта басып торам, тик бер телем генә йылмаю. Кайный-кайный тормыш казанында җаннарыгыз тәмам сулса да, бер йылмаю качып калгандыр бит ирен читегездә булса да. Ә маскарад дәвам итә. Чалыш көзгеләрдә күреп үзләрен тормыш белән уен тәңгәллеге, маскаларда чыткан йөзләрен. Айда моңсу, ул да китеп бара, китә эзләп сагыш оясын, әле ярый якты нурын чәчеп, шат йылмаеп чыга кояшым. Булай борчулы йөзләрең, күзләреңдән инде үпкәләр, миңа бигрәк авыр була инде, карашларың ачу түксәләр. Йылмай, әле йылмай, менә шулай, ничек татлы сиңа каравы, бер мизгелгә тагын күн яктырды, үтеп китте тормыш янавы. Йылмай
яктырды, үтіп кетті тұрмыш яналы. Геликенші кіші болғансың іш, ерін-әрін елай не тағын. Хәсрәт келсе әйдә сөйле, ортақ болсын бары юқларың. Елмай әлі елмай менә шулай, нишік татлы сиңа қаралы. Бір мезгілге тағын күн яқтырды, үтіп кетті тұрмыш яналы. Бір мезгілге тағын күн яқтырды, үтіп кетті тұрмыш яналы. Қатын қызға елау келішәні, сіз бит жерде сүнмәс матурлық. Илахи зат бізнің яшәвібіз, мәхәббәттә теңсіз батырлық. Елмай әлі елмай менә шулай, нишік татлы сиңа қаралы. Бір мезгілге тағын күн яқтырды, үтіп кетті тұрмыш яналы. Елмай әлі елмай менә шулай, нишік татлы сиңа қаралы. Бір мезгілге тағын күн яқтырды, үтіп кетті тұрмыш яналы. Елмай әлі елмай, елмай әлі елмай менә шулай, нишік татлы сиңа қаралы. Бір мезгілге тағын күн яқтырды, үтіп кетті тұрмыш яналы. Бір мезгілге тағын күн яқтырды, үтіп кетті тұрмыш яналы. Елмай әлі тағын бір елмай. 90 яшьлек мәлҗерәгән бер карт дөньядан елмаеп киткән. Үләр алдыннан үзеннән куанычың нәрсәдә дип сораганнар. Дөньяда кеше булып туганыма һәм кешеләрчә яшәп, адамча үтә алуымда дигән карт. Син дөньядан бәлки елмаеп китәрсең, әмма сине елап озатучыларың күбрәк булсын. Дөньяда елмаеп яши алу үзе бер бәхет. Ихлас елмайганның күңеле саф булыр. Елмаю кешенең үзен эчтән җылыта, бүтәннәргә нур бөрки. Елмайып хәтта дошманыңны сындырырга мөмкин. Елмаюдан йөрәктә мәхәббәт уяна. Елмаюдан дөнья җанлана. Үзеңне, бүтәннәрне бәхетле итәсең килсә, күбрәк елмаеп яшә кешем. Елмаюдан кайгы хәсрәт тарала, күңел юана. Елмаю алдында хәтта явызлар каушап кала. Шагыйрыбыз әйткәнчә, елмаюдан көчле әмер юк, елмаюда хәйлә, җәбер юк. Мин елмаям. Ярларына сыймый ташый хисем күккә багам. Ә кем әйткән ай дип бара җисем. Күзне йомам, иренемне юа тозлы тамчы. Күк күкрәген телеп үтә гүя утлы камчы. Атыла да йолдыз юкка чыга, хәтер кала. Үз рухыңны күрим дисәң әгәр, күккә кара. Һәм мин кабат хыял йолдызымны учка алам, яшым кипте. Мин йыламын бүтән, күр, йылмаям.
шыққан нұрлар, яқтыртырлық болсын жолыңны. Менің ихлас yüzden шыққан нұрлар, яқтыртырлық болсын жолыңны. Мен мәхәббәт бүләк итәм сиңа, сиңа дейіп ашам йөрәкне. Янда синдәй ярым булган чакта, моннан да зур бәхет кирәкме? Янда синдәй ярым булган чакта, моннан да зур бәхет кирәкме? Мин уңышлар бүләк итәм сиңа, адым саен уңсын юлларым. Изгеләрдән изге теләкләрне бары сиңа гына юлладым. Изгеләрдән изге теләкләрне бары сиңа гына юлладым. Изгеләрдән изге теләкләрне бары сиңа гына юлладым. Сиңа гына бары юлладым. Ораларны якынайтым дисәң, ешрак елмай. Елмаю күңелдән күңелгә сузылган күпер ул. Елмаю яхшы күңеллелек билгесеме? Әйе, күп очракта шулай. Ләкин кайбер очракларда шундый елмаюлар була, тәннәр чымырдап куя. Елмаю ул көлү түгел. Елмаю көлүдән матуррак. Көлгәндә ахмаклар да көлә. Елмайганда акыллылар гына елмая. Көлгәндә авыз гына көлә. Елмайганда күңел елмая. Елмаю күңелнең гөсел кыйнуы. Кайвакыт бик шибәр кешеләрдә тупас, ямсыз булып күренә. Кайчак башкалардан берни белән дә аерылып тормаган дустың иң матур кешеләрнең берсенә әверелә. Аңа бер елмаю җитә. Шуннан да елмайган кешеләр күпкә матуррак, сөйкемлерәк. Елмаюның өстенлекләрен санап китик әле. Ешрак елмайсагыз, иммун системагыз сезгә рәхмәт әйтәчәк. Елмаю депрессиядан, күңел төшенкелегеннән коткара. Елмаю нәтиҗәсендә организмда эндорфин, бәхет гормоны бүленеп чыга. Хәтта бик күңелсез вакытта да мәҗбүри рәвештә елмайсаң, бераздан әлеге гормоннар үз-үзен сиздерер, кәеф күтәрелер. Елмаю бит мускуллары өчен менә дигән зарядка. Елмаю йогышлы була. Чит ил галимнәре моны тәҗрибәләр үткәреп раслаганнар. Бер кеше гел елмайып йөрсә, аңа башкаларда шулай ук елмайып узып китә. Бу башкаларга башкалар карап елмая. Менә бит ничек.
Елмаю бәхет символы. Яңа туган балаларның күбесе тугачта елмая икән. Кешенең елмайганлыгын 100 метр ераклыктан да аңлап була. Кызлар малайларга караганда ешрак елмая, бу факт. Елмаю кәефсезләнүгә караганда күпкә җайлырак икән. Һәр көнегез сөенечләргә тула булсын. Елмаю елмаюны чакыра. Онытмагыз. Иртән күрәм, елмаясың. Кичен күрәм, елмаясың. Ничәнче көн күзләреңне төштә күрәм, елмаясың. Күргән саен бер үк сүзем, исәнмесез? Елмаясың. Шуннан башка берни белмим, калам сүзсез, елмаясың. Әллә ниләр әйтер булып килгән идем, елмаясың. Башкаларга елмайма син дигән идем, елмаясың. Нигә һаман елмаясың? Күзінен ұшқынлар сибілсін, тірілсін, яралы күңілер яқтылыққа жанар күмілсін. Елмайы қаралы күзіме яратам, елмайған шағымны, елмайы ешәлі янымда, яқтыртып ешәлі жанымны. Елмайы қаралы Яшәле җанымны. Елмаеп каралы дөньяга, ишкымнар сибелсен күзләрдән. Елмаю яктырсын дөньяны, җиңелми елмая белгәннәр. Елмаеп каралы şağımı, yılmayıp yaşələ yanımda, yaktırtıp yaşələ canımını. Yılmayıp qaralə күзіме яратам, yılmayğan şağımı, yılmayıp yaşələ yanımda, yaktırtıp yaşələ canımını. Яшәле янымда, елмаю һәр кемгә килешә. Елмая белгәннәр җиңелми, елмая яралы килештә. Елмая каралы күземә яратам, елмайган чагымны, елмая яшәле янымда, яктыртып яшәле җанымны. Елмая каралы күземә яратам, елмайган чагымны, елмая яшәле янымда, яктыртып яшәле җанымны. Елмая каралы күземә яратам, елмайган чагымны, елмая яшәле янымда, яктыртып яшәле җанымны. Елмая яшәле янымда, яктыртып яшәле җанымны, яктыртып яшәле җанымны. Елмая каралы күземә яратам,
Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Елмаю эзлим» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар «Дөньяда сүзем калыр» һәм Гайса Хөсәйновның «Таштагы язулар» җыентыкларыннан, «Өмет» гәзитләреннән алынды. Рәфис Хисамиев, Фәнис Юаруллин, Рәмис Аймәт, Лениза Вәлиева, Госман Сада шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Азалия Зиннәт башкаруындагы «Елмаю балкысын йөзләрдә» исемле җыр, Айсылу Такьянозова башкаруындагы «Елмай», Рамил Галимҗанов башкаруындагы «Елмай әле, елмай», Гөлназ Биктимирова башкаруындагы «Бүләк итәм» һәм Фәридә Алсу башкаруындагы «Елмаеп кара» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.